Так, яра, егеттер, менің бір история бар. Асын хәл деп әйтәләр. Булган мына шундай. Мен бір шундай история ишеткәнем бар. Булган икән тегесе Человек-паук. Ысын Человек-паук. Ул тегеһезнең әкиятенә түгел. Ул ысынлап кешеләргә ярдәм иткән. Улларны иң авыр мәлдәрендә коткарган. Бына без бәлки уны таба алырбыз. Уны күптән күрмәгәндәр уже. Ул ышанысын югалткан кешеләргә һәм яшенеп калырга булган. Әйдәгез һорап карайык, берәйкем бәлки ишеткәндер, берәй кайда күренгәндер, кайда ул бит ерак китә алмаган, ул бит ошо тирәлә кайдалыр, безнең арала йөрөй. Ул безгә ярдәм итә аласак дип ышанам. Әйдәгез, әйтәгезме? Без быны ташлап куя алмайбыз, ышаналармы?